Демәк, хәзер профессиональ сәнгать үзеңә бик күп җаваплылык алырга тиеш. Именно менә шушы шартларда. Фольклор безне коткара алмас. Авыл безне хәзерге көндә коткара алмас. Авыл культурасы. Ул безне коткара алмас бүгенге көн шартларда, менә шу глобализация шартларында. 21-нче гасырда безнең милләтебезне, безнең культурабызны шәһәр культурасы гына коткара алачак. Милләт, халык, дип әйтүче кешеләр, алар минемчә кай вакыт бик демагогик хисләргә бирелеп менә сөйлиләр. Менә халык моны кабул итмәс, менә халык турында уйларга гомумән кирәк түгел. Син үзеңнең якын дуслар, туганнар, сиңа кызык булган кешеләр, шәхесләр турында уйла. Халыкны менә ул буш сүзләр. Без халыкны алга, син бер кешене алга алып бар. Мин шул кадәр яратмыйм менә шушы лозунгларны. Аллаһка шөкер, 7,5 миллион халкыбыз бар. Аларның яртысы әйтик татар телендә сөйләшмиләр. Ләкин бит алар менә шушы бөтен перепислар барган вакытында алар без татарлар дип язалар. Эльфлар түгел, гоблинлар түгел. Хәзер бит ярый. Теләсә кем бу? Мин трансформер, мин кем? Ләкин алар бит без татарлар дип җавап бирәләр. Димәк, аларда татарлык бар, бик мөһим, ләкин башка юллар белән дә барырга кирәк. Менә шушы татарларны чын мәгънәсендә татар итәр өчен. Камил Тукаев, Тукай нәселеннән үзе. Әлбәттә, ул урыс культурасында тәрбияләнгән, үскән кеше. Ләкин менә хәзер ул илдән узгач, ул ничектер туган культурасына ничектер менә тартына башлады. Кызыксына башладым. Әлбәттә, мин татарча укый белмим, ләкин бик күп китапларны сатып алдым менә монда булганда урыс телендә. Татар тарихы буенча. Ул бит беренче адым. Булырмы, юкмы, бәлки сындыр аның өчен конкретно шу кеше өчен кайтырга татар мөхитенә. Ләкин кемдер кайтачак. Без күп очракларда алардан баш тартабыз үзебез. Алар бер нәрсә дә белмиләр. Аларның беләсе килә. Без аларга ярдәм кулын сузарга тиешбез. Мәсәлән, шул урысча яза торган татар шагыйрьләребез, әдипләребез бик җиңел ул әйтергә, алар урысныкы. Күпме була менә шушы урыс милләтне татар халкы нигә калдырмаска үзебезгә? Чынлап та бит бер татар әдәбиятны укысаң гына 3 ел, 4 ел эчендә бөтен татар әдәбиятны укып булыр. Ну, бар бит кайбер авторларны укымаска да кирәктер. Но иң теге тип авторларны укысаң, Калгали, Мөхәммәдияр, ниләр, Тукайлар, иң талантлы, иң күренекле, иң чынлап та бөтен кеш жан биргән татар культурасына кешеләр, шәхесләр безнең дөньяга ачык күзләр белән караганнар. Безнең алдынгы әдәбиятыбыз булырга тиеш. Без әйбәт романнарны язарга тиешбез. Һәм кайда ул әдәбият? Әйдә укыйм. Ай сайын килә Казанлыклары. Кая соң ул? Кая? Юк. Мин мәсәлән, Гүзәл Яхина да татар язучы дип атар идем. Мин дә атар. Ошамый сиңа китап. Син аңа каршы ярый яздың бер мәкалә, син башка роман язып кара. Синеке әйбәтрәк булсын, Нобель премиясын ал. Тизрәк. Ну бит Яхинаны хәзер уже ничә 20 телгә тәрҗемә иткәннәр. Команда татар, башка дөнья Яхина аркылы безнең белән, безнең халык белән, безнең милләт белән таныша. Ул әйбәтме, начармы, мин бәя бирмим.